Быелгысы елны иртәрәк уку елы санаулы сыйныфлар өчен тәмамланды. Шундыйларның берсе зур Чиркли авылының 1нче сыйныф укучылары һәм әти-әниләре, үзләренең кадерле укытучылары Мунзафарова Гөлфәрә Илмешевнаны матур туган көне белән котлап, иң матур теләкләрен җиткерергә булдылар. Без бик бәхетле балалар һәм әти-әниләр булдык. Чөнки безгә 1нче сыйныфны укырга 42 ел тәҗрибәсе булган мөхтәрәм укытучыбыз үз канаты астына алды. Билгеле, 1нче хәреф тану, кешеләр белән дөрес аралашу, матур мөнәсәбәтләр тудырыр өчен дә дуслык хисе, ватанпәрвәрлек хисен тәрбияләүдә дә сездән тора. Балаларыбыз 1нче көннән үк мәктәптә бик яратып йөрергә тотындылар. Аңламаганнарын аңлатып, тыңламаганнарын тыңлатып дигәндәй, бар көчегезне куеп, үз эшегезне намуслы килеш үтәп киләсез. Бүген туган көнегездә авыр эшегездә уңышлар, җиңеллек һәм сабырлык теләп рәхмәт укыйбыз. Шулай ук исәнлек саулыгыгыз какшамасын, бәхетегез, уңышларыгыз бары артып торсын. Гаиләгездә тынычлык тантана итсен. Без сезне барыбыз да яратабыз һәм аеруча хөрмәт итәбез. Укытучы ул игенче сыман. Шәшеп орлыкларын үстерә, бәләкәйдән килгән балаларны киләчәктә шәхес иттерә. Җиңел түгел, билгеле эшегез, ләкин сез бик тырыш кешедер. Хезмәтегез өчен рәхмәтләрне меңәр тапкыр инде ишеттегез. Гомерегез тыныч килеш узсын. Бала кайгылары күрмәгез. Бәлә-каза, шир сырхауларның сез ниләр икәнен дә белмәгез. Рәхмәт укып, туган көнегез белән ихлас күңелебездән котлыйбыз. Бүләккә дип, матур җырларны да сезнең хөрмәтләргә юллыйбыз. Хөрмәтле Гөлфәрә Илмешевна, 1нче сыйныф укучылары һәм әти-әниләре сезгә дип сайлаган җырны кабул итегез. Гомер бәйрәмегез котлы булсын, бәхетле булыгыз. Яңа ел сезгә теләп, бәйрәмегез изге булсын, хисләр агылсын гөрләп.